тамашашы, қайырлы кеш телевизор қараушылар, исәнмісіз? Сағындық. Нихаят, ширек финал ойынлары да келіп жетті. Бұл стадияда 3 ойын ұзашақ. Her yarışta 4 komanda 2 бәйге болашақ. Мен мұны көбірек жюри ағзарына сөйлеймін. Her kim yarım finalға шығу үшін yarışa, қойсыдыр команда үшін бұл ғадәти іш, қойсыларыдыр олға зур адым ясайшы. Әйдегіз командалар білен танышып өтейік. Бірінші ойында қатнашалар. Әлмәттен командасы. Юғары Ұслан, тутырмалар. Тукай районы жиылма командасы. Яршаллыдан Чылны бройлер. Біздің ойынны кімнер бәйелейсің? Әйдегіз алар білен танышып өтейік. Қайыр қазір экранларда біздің қараушылар аларының қәр қайсын біле. Әлбәтті. Жюри ағзалары. Оның тұрышлығы білен бүгін жюрида Салат Фатқиддинов, Айдар Ғалимов, Элвин Грей, пародист Әбри Хабриев. Сенгіл бұяқта отырайдың. Нектір мұнда көшірді. Сені Илнас көшірді мәлі? Өзің ойары. Көптен түгіл тұрмыш иптәші Ойгіл білен дуэт шығардылар. Нәрсе, ялғышың шул қадарек зур идіміне Илнас. Илнас Сафиуллин! Ресейнің һәм Татарстан Республикасының халық артисті профессор Венера Хатовна Ганиева. Көптен түгіл татарша стендап ұзды. Онда Ойваз бірінші тапқыр сәхнеге шықты стендап білен. Алқышлық Ойвазны, молодец. Нәрсе, өзіңе нинди смайл қойырыйдың? Көрсәт әлі зинкар үшін. Бұл сенің ең қызық мәзәгің. Тәртип радиосы бош продюсері Ойваз Садыров. Элек Шәкур жюрида бик еш отырайды. Ләкин қызы туғаш біз аны нектір көрмейбіз. Қатыны да шулай айтам. Іші көптір. Ярымы? Рәхмәт сеңа келген үшін бик шот сені көрерге. Шәкур! Жюри әзір, зал әзір, телевизор қараушылар шулай әзір деп ойлайым. Демек, бірінші ойынны башлап жіберсек та бола. Командалар, біз бұлдырабыз! Командаларны әзірленірге сәхне артына ұзатабыз. Рәхмәт, әйдәгіз, тезірек. Шул арада біз традиция бойынша енді әлбәтті ұйыштырушыларны оқып кетем мен. Біздің әйдә шойард Татар лигасының ұйыштырушылары. Татарстан Республикасының Яшләр эшләре министрлыгы. Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы. Һәм Яңа Гасыр телерадио компаниясы. Көчлерәк алкышлар, әйдәгез ойынға күшәбез. Һәм беренче ойынны башлап җибәрәм. Концертны ашып җибәрә дип әйтергә була. Узган сезонның вице-чемпионнары Тукай районы җыелма командасы. Исәннәрмесез, минем каршымда Тукай җыелма командасы. Кәйфләрегез ничек? Шәп! Карагыз әле, сез 2нче сезон уйныйсыз. Сезнеңчә командаларның дәрәҗәсе үсәме? Әлбәттә үсә. Ләкин без артта калмыйбыз. Карагыз әле, сез бәлки урыныгыз белән алышынырсыз? Юк, мин капитан. Әйдәгез, рәхмәтләрегезне кемгә әйтәсез? Без рәхмәтебезне Сахбетдинов Илнур Илфатовичка белдерәбез. Ярый, тик уңышлар гына сезгә. Әйдәгез, алга! Алга! Казан сез әзерме? Сезнең каршыгызда Тукай районы җыелма командасы. Китте! Үз телендә сәлам бирә Тукайлылар, үз телендә көлдерәләр
şirik final. Kimden indi yangalıklar var? Mende var. Соңғы ойыннан соң iPhone aldım. Oo, neçe so'm? 54 ming. Bugünler kabatlanma. Nihayet yaz da kelib жетті. Минус 12 градус. Sen paştaniktan mı? Yok. Sen? Yok. Sen? Yok. Rita sen paştaniktan mı? Eye. Birge bo'layıq. Rita deganda tezdan bet 8-mart. Bo'lak hazırladingizmi? Hazır. Шығарыңыз. Bayram bugün bayram. To'ytadi jırlap. Шарик. Шушы болды міне меңа бөлек. Bu bo'lak tugul, mana bo'lak. Молай! Qutlaymiz! Qutlaymiz! Nasa to'qaylar, başlaymizmi? Ketdik! To'xtag'iz ali, men buni qoyadir ko'rdim bug'ay. Yo'q, o'zim o'ylab chiqardim, vallahi. Bilganingizcha qizlar bir türlü kiyinirga yaratmaydi. Ko'z oldiga keltiradi. Ikki qiz sirlashuvi. Нәрсе? Мен аңламадым. Сен нишләп минем кебек пирсинг тактың, Saniye! Git әлі сыйыр yanından! Бар бақшаға! Татарстанда булган бәхәс. Näme? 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 Näste? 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 Bey. Bey. Namaste. İki muncha yaratuvchi irat uchrashuvi. Qo'ya solib jiberali. Solqin bet tag'in solali. Biz bola shaqalar bilan solali. Xotin qizlarga bulay kirmay solali. Solasizmi sen yo'qmi? Abi, qutqar! Ne bo'ldi? Vaqtda suv bitdi! Olib kel! Sol dedim. Yigit qizin uyine olib qayta. Әти әни, мен ерген қызын алып қайттым. Аллаға шүкір, Аллаға. Бәлішні пішіре тұрыңыз, той болашақ. Олам, қызыңы шақыр енді. Жемішім, кірейді. Действительно жеміш. Исәнме, улым? Исәнме? Қызым. Сіз нишләп бақша аша кірдігіз, қопқадан кірерге еді бит? Әни, біз қопқадан кірдік. Улым, нәрсе ішесіз? Шей, кофе, бәлки су. Шей, сүтлі шей. Біз бет татарлар. Татарлар. Тойда бит нишек хәзер выкуп үткәрәбез? Хатын инде выкуп, 18-нче гасыр күптән бітті бит инде. Җитте инде Фәрит. Яра. Карал Фәрит. Моның ата-аналары кемнәр микән? Инде кемнәр? Шунды юк. Минди. Татарлар. Ярар кызым, төпле аягың белән бас. Бәхетле булыгыз. Караңгыда җимешеңе югалта күрмә. Фәрит. Яшим җирдә татар булып, минем иманлыгым хәтерле халкым улы. Азақтан туқайша хокку. Күбегез ишеткәндер. Салават Закиевичның малайы йөргән кызына тәкъдим ясады. Нәтиҗә Салават абыйның сезоны точно соңга түгел. Тукай җыелма командасы, рәхмәт дуслар. Яшим җирдә татар булып, минем иманлыгым хәтерле халкым улы.
Тукай жиылма командасы, алкышлыйбыз. Әйдәгез, беренче булып чыктылар, концертны ачтылар. Ул бик авыр миссия. Ярый, хәзер инде без карыйбыз жюри әгъзаларына, алар гадәттәгечә смайларга карый. Анда менә Әбри күрсәтте нәрсә эшләргә кирәк. Әбри елмая, Шәкүр елмая, Венера апа елмая, Илназ белән Айваз гына калды. Илназ, Айваз. Утыралар ике дус. Илназ һәм Айваз. Әйдәгез. Илназ елмая. Айваз. Молодец. Берәр сүз әйтәсеңме или былай гына калдырасыңмы? Сүзсез генә әйдә, Айваз. Егетләр, мен бит сезгә сезон башланганда әйткән идем. Киемнәрегезне, шалбарларны матур итеп, стильный итеп ушывать итсәгез, шундый матур, шундый эффектны буларсыз дип, сүзне тыңламагансыз. Юк, дөресен әйткәндә билгене көтәрә маңа түгел. Артур шәшен алып бетермәгән, менә сул яктан ала башлаган да санкциялар туктаткан шәшен кисене. Менә син стендаптамы әле? Һаман шаяртасың. Тукта инде, брат. Күрәсең. Командаларга калдыр. Афуйт уенның башлаучы команда буларак, сез ничектер менә мине шәхсән, мин башкалар өчен җавап бирәм, ничектер теге дөрес юнәлеш күрсәтеп җибәрергә тиеш идегез, ләкин мин әлеге юнәлешне туймадым. Сез моңа кадәр ничек уйнаган булгансыз, шушы планканы тотырга тырыштыгыз, ләкин шушы онытмагыз, сез бит инде һәр финал сайын, һәр уен сайын сез тагы да ставкаларны арттырырга тиеш. Без инде бүген ширек финалда, Руслан эшле ширек финалда. Шуңа күрә менә мин көткән эффект булмады, гафу итегез. Рәхмәт Тукайларга, әйдәгез, Тукай җыелма командасы сәхнә артына киләләр. Киләсе команда әзерләнгән вакытта мин партнерларга рәхмәт әйтәм. Безнең партнерларыбыз Татарстан Республикасының Шаяннар һәм Топкырлар оешмасы, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы, Мәгълүмати ярдәм Тәртип радиосы. Тәртип татар мәдәниятен, сәнгатен, тарихын һәм аның кыйммәтләрен саклауны максат итеп куйган уникаль контентлы халык радиосы. Алтын хитлар, кабатланмас моңнар, классик әсәрләр һәм сыйфатлы заманча музыка. Тәртип радиосы. Рәхмәт. Тагын әйтеп китәсем килә, әйдә шаярт өчен бу ел бик үзенчәлекле булды. Безнең Әлмәт, Яршаллы һәм Буада зона лигалары ачылды. Күптән түгел генә анда уеннар узды. Бүген бу сәхнәдә зона лигасында катнашып чемпион калган һәм ширек финалга эләккән командаларны күрәчәкбез. Уеныбызны дәвам итәбез. Сәхнәдә нәкъ менә Буа зональ лигасының җиңүчеләре Югары Осланнан Тутырмалар командасы каршы алабыз. Минем янымда Югары Осланнан Тутырмалар командасы. Карагыз әле, нинди колорит команда. Исәнмесез әбиләр һәм кыз? Исәнмесез. Карагыз әле, кайдан сез шундый матур костюмнар алдыгыз? Менә мондый матур костюмнарны без ательеда заказ бирдек. Шундый үзебезнең үлчәмнәрне үлчәтеп, в общем, классный ателье инде ул. Yok, biz bu kostümlerini Buada KVN oynaganda Победа кибетиннән алдык. Победа. Димәк, сезне тик победа гына көтә дип өметләнәбез. Рәхмәтегезне кемгә әйтәсез? Biz рәхмәтебезне районның нинди җитәкчесе бар, барсына да әйтәбез. Без аларның поддержкасын шул хәтлек яратып, кабул итәбез. Алар безне шул хәтлек яхшы поддерживать итәләр. Молодцы, кызлар. Әйдәгез, уңышлар сезгә. Рәхмәт. Некуда, ну и хоть куда. Половина пятого утра, походу все приехали. Ехать некуда, путеводная. Кызым, bu nindi коктейль? Кырвалол, валидол. Малиновый закат. Хотела на канары, а везу тебя замка. Холодный, как Россия, красивый, холостой. Тебя все звали с ними, а поехала со мной. Югарысынан районынан Тутырмалар командасынан Кайнар Сәлам! Кызлар, сез әзерме? Biz əzər! Ho!
гарна, лыж, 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 лыж. Kızlar, biz bundan nerse gelip kildik? Bilmeyim siz nersege kilgensizdir. Min Garatskoy babaylarıyla tanışırga kildim. Min fırsattan faydalanıp babama selam eteyim hele babay. Min isen sağ kelip jettim. Qaranda холодильникта борыш бар, жылыты баша. Иртеге meni televizordan ko'rsatalar. Nindi borç, nindi televizor. Әлі bu efirga bir aydan so'ngra шыға. Мен әлі қойтырға жиынмайым да. Әмин, alqışlarga көміліп, yaşarırga келдім. Әмин, қызыма, кие өзлерге келдім. Қызым, келелі. Әне дегенде біреу отыра? Yok. Әне? Yok. Алайса мына мұнсы? Yok. Әби, сен һәр бүтін залға түртіп күрсәтәсің менде. Көрсәтем. Мен бите өтеңді шулай таптым. Менің кеуім бар бит инде. Әйді алайса, кеу кәмәшіңні көрсәтәлі бізге. Oho, клёвый чувак. О, bu bizge de yarı biteli. Какой красавчик. Hayırlı kеш dostlar. Sizдің иқтибарыңызға әйді әйләнішек тапшыруының юғары ислам версиясын тақдим етеміз. Рахим етіңіз. Сөзні бірінші ойыншыға береміз. Yok, bu mena bulurga tiyiş. Min küp kazlar asırayım. Şuşu kaz kanatı bilen sıйпап seni. Şuşu kaz mamığından yasalgan minderge şuşla ittirip yatkırsam seni. Mında nindi yıkı turunda oylarga bulsun indi. Сөзіне екінші ойыншыға береміз. Yok, ол меңа болырға тиеш. Қаралы менің медальләрні. Мен ветеран труда, отличник народного просвещения, депутат. И шуннан нәрсе болған? Шуннан мен сізден артығырақ пенсияны алам. Мендегі байылы. Oo. Canım, мен сенің үшін хазине. Тоқталы, senin babayın isen bit. Бабай ол пенсионный фонд үшін генә исән. Сөз үшінші ойыншыға берілі. Yok kızlar, bu maturkay mineke bulurga tiyiş. Min sıyırlar asırayım, min sana tüger aşatam, hay maksmeten aşatam. Əli min sana baldamayda yüzdürem. Nerse, yarar, min sana iyim bilen munçanlı da yazdıram. Рахмәт бик зор. Енді ойынның икенчелешіне жеттік. Ұсталықларыңызны рахим етіп көрсетіңіз. Сөз бірінші ойыншыға берілі. Söz ikinci oyuncuğa verile. Банан, я банан, банан, чищу, банан. Доем, наливаем, наливаем. Я таю, парам, я таю, парам. Рахмет. Söz üçüncü oyuncuğa verile. Aha. Әмин мындай сталықларым yok. Мен күштен әш алып келдім. Мына жаным, қаймақ. Мына жаным, помидор. Мына жаным, көккей. Тоқталы, никсин бітін әйбірлеріңні шығарасың. Bu bit bizning komandаны alğa шығарырға, jüri şirinlarını alып келген әйбірлеріміз. Нинди мында команды, мындай фәлсәфә кеткеш, каждый сам за себя.
Uyanımız ahırına yakınlaştı. Kızganışka karşı par kapılmadı. Önüm, bir de koygırma. İtim de var, sütüm de var, berengim de var. Ey de üzüm silarımın. Rahmet Bigzur. Nerse, yaşarasınız kildi mi? Eydegiz. Eydegiz kızlar. Bisuklarını kıyıyık hele. Eydegiz. Sizning aldığınızda Yuğarıstan rayonunun tuturmalar komandısı buldu. Alkışlar, debütantlar bir. Debütantlar. Söz sizge, jüri ағзалары, смайларны көтерәбез. Нәрсә ошады, нәрсә ошамады. 2 елмая торган. Бүген менә молодцы. Әйтсәм буламы? Илназ, Ярым тиздән әйтергә. көтегез Утыр әле, пожалуйста. Илназның Айгөл белән хатыны белән тагын бер дуэтлы җыры чыгачак. Придется. Мамридансын да. Мин шуны әйтмәкче идем. Гафу ит. Әйдә әйт хәзер, син как будто син әйттең. Юк. Бөтенесе дә күтәреп бетердегезме? Сез күрсәттегезме? Юк әле, сез икәүгене күтәрдегез. Ну Илназдан аңлашылды инде анда. Сүз әйтсәм буламы? Әлбәттә. Ярым. Синең көчең бармы ни сүз әйтергә? Минем Мамридансын. әйтер сүзем бар, дуслар. Менә карап торам, әлеге командага яңа команда кебек бит. Яңа. Менә иң шаккаттыргыч әйбер, беләсез нәрсә? Мин күптән түгел генә Югары Ыслан районында зарегистрировался. Мин шәһәрдән Югары Ыслан районына күчтем. Һәм бу командага карагач, барлыкка килгәч, мин дөрес әйткәндә бик шатмын моңа. Алар бит синең күршеләрең, Илназ. Минем күршеләр булып чыгалар. Әлбәттә. Элек Әлмәт диләр, минем туган ягым Әлмәт булгач, Әлмәттән дә команда бар бүген әйбит. Хәзер инде менә сез дә минем якташларым булып чыгасыз. Рәхмәт сезгә. Молодцы. Рәхмәт Илназ, көтәбез нәтиҗәләрне, смайларны көтә. Илназ әлбәттә елмая, Югары Ыслан егете Венера апа елмая. Менә хәзер күрәбез. 4 елмая торган смайл, 1000 су смайл. Гадәттәгечә аны күтәрә. Айваз, әйдә Айваз, сөйлә. Борчылмагыз. Беренчедән борчылмагыз. Бу гадәти хәл. Вакытыннан алда борчылып куя яңа командалар. Мин Рамил Агдиев өчен борчылып утырам әлеме? Ул инде менә ничә ел рәттән шушы КВН уенын оештырыр өчен яшьләр министрлыгына барып, менә КВН ул яшьләр уены дип акча сорыймы? Мен әйтәм, ялгыш кына хәзер уенга килә башласалар, шушы министрлыктан кешеләр тикшерергә, чыннан да дөрес кулланыла микән дип. Бер караганда, әлбәттә инде яшьләр уены, ләкин яшьлек бит ул күңелдә, шуңа күрә менә күңелләре белән яшь һәм үзләрен яшь тоючы шушындый күркәм кешеләрне күрү мине шатландыра. Гомумән аның теге биологик яшы юк әлеге уенның. Иң мөһиме күңел яшь булсын. Нәрсә өчен куйдым мин әлеге смайлны, әйме? Менә сезгә кадәр чыккан командага да мин менә уеннарны чагыштырсак, алар минем белән зал килешер. Сезнең уендан, сезнең шаярыдан әлбәттә инде аларның уеннары берничә баскыч аерылып тора иде. Һәм әлбәттә мин үзем кичермәс идем, аларга хәзер начар билге куеп, дөресрәк начар билге түгел, монда я елмаясың, я елмаймыйсың. Елмаймасам, сезгә елмайсам, аннан соң алар миңа алып килә иде. Бу беренчедән, икенчедән, беләсезме, бу КВН тарихында бик күп тапкырлар, мин аны запрещенный прием дип атыйм, чыгарып карадылар балаларны, олыларны, әбиләрне. Ни өчен? Чөнки бу гадәттә кешене иң беренче чиратта ничектер теге тиз арада яхшы билге күтәрә торган шундый стимул. Ләкин мин карт бүре буларак, миңа бу миндә вакцинация күптән аңа, шуңа күрә әйбәт дип кабул итегез. Бу мин куя ала торган яхшы билгеләрнең берсе. Уңышлар сезгә. Рәхмәт Айваз. Камераны кабызсагыз да була. Без Айваз сөйли башлагас камераны сүндерәбез обычно. Әйдә, Әбри. Мин Илназ өчен сөйүнеп куйдым әле. Әйтәм, моның кадәр хатын-кыз игътибарын аның күптән тойганы юк бит инде. Рәхмәт Югары Ыслан. Тутырмалар командасы озатабыз сәхнә артына. Хәзер Әлмәт Заналь
Менә сезгә тагын бер тапкыр кабатлыйм. Әлмәт Зонал лигасы җиңүчеләре. Әлбәттән командасы. Каршы алабыз. Минем янымда әлбәттә Әлмәттән командасы. Исәнмесез? Сәлам! Карагыз әле, бик кызыклы костюмнар. Сез кем? Без ресторан. Ресторан? Сораулар күбәя бара. Нинди ресторан? Менә бу барлык сорауларга сәхнәдә җавап булачак. Ярый, көтеп калабыз. Ә хәзер рәхмәтләрне кемгә белдерәсез? Рәхмәтне без әлбәттә белдерәбез яшьләр һәм яшүсмерләр белән эшләү идарәсенә, культура, мәдәният идарәсенә, Җиңел канатлар урам театрына, Луч телекомпаниясына һәм дә Лайк шоу Әлмәткә. Безгә дә алардан рәхмәт, әйдәгез уңышлар сезгә. Рәхмәт! Сәлам Казан, сәлам туганнар, хәйрле кич, hey! Без КВН командасы түгел. Безнең үзебезнең кафе бар. Анда кешеләр йөрми. Шуның өчен без үзебез кешеләр янына йөрибез. Әйдәгез безнең коллектив белән танышып китәбез. Менә бу безнең пешекче. Беләсезме нинди пешекче? Без аны 7 ел көттек төрмәдән. Аның исеме Илмир, бармен Рөстәм. Аның аркасында безнең кафе хәләл. Ул бөтен исерткеч эчемлекләрне ватып бетерде. Кызыкмы шушы? Хисапчы Олия. Безнең бу ел чыгымнар күп булды. Менә 3000 укуга. Әйе, без барменны сомельега укыттык. Әйе, башланды аннары. Кодировка, система, психологик ярдәм. Аннары безнең 3 ел налог түләнмәгән. Ә бу подсудный эш. Мин бүтән утырмыйм. Проблема түгел. Әнә официантны утыртабыз. Юк, миңа директор әйтте, эштә утырырга ярамый. Һәм тагын, сез минем бейджикны кашан алыштырасыз? Ә нишләп сиңа Игорь ошамый? Кит инде, урыс исеме. Менә айрат булса ярар иде. Ярар инде, Камила. Без сине булай да яратабыз. Ул бит безнең бердән-бер бушка эшләргә ризалашкан кеше. Коллектив, аңлагыз, менә акча эшләр өчен безгә ребрейдинг кирәк. Менә яңа меню әзерме? Анысы күптән әзер инде, менә күрсәтәм, кара әле. Мәсәлән, менә салат Цезарь с курицей. Аңлашылды. Шәп. Ә бу әллә селедка подшовыймы? Юк, бу минем хатынның фотосессия, әйдә дальше. О, иң яраткан салатым минем, менә күрәсеңме? Подхалим. Аңлап бетерә алмыйм, ничексең бу? Менә минем Халим абыем, астында салат подхалим. Ә бу сиңа дигән рәхмәтләрме кунаклардан? Вообще-то бу кайнар аш, щи. Билли Элиш монда нигә? Бусы иностранецлар өчен, бу бәлеш. Кара нинди майлы. Европейцлар өчен бер нәрсә бармы соң? Әлбәттә бар, менә голубцы. Менә безгә кирәк тәмле, баллы десерт бармы? Безнеке, үзебезнеке, татарныкы. Әлбәттә бар, кара әле. Нәрсә инде бу? Кош теле. Менә Photoshop белән син эшләргә өйрәнгәнсең. Менә шулай тәмле итеп пешерергә өйрәнергә идисең, Син нәрсә миннән көләсеңме, Туктагыз әле. Аңлавымча берегез дә сугыша белмәйме? Барыгыз эшләгез,
Білесіңіз келсе, біздің 14 февраль күніне бір үстел бронировать. Әйдәгіз қора бұзабыз нешік болғанын. Исәнмесез? Сіз бізге бір тәмлей бір тәқдим ете алмасызмы? Әлбәттә, бізден шығасыз. 200 метр алға узгач, анда менә дигән шаурма пешерәләр. Игорь, нәрсә сөйлейсің син, ә? Сөңгірсін әйтәм бит инде, анда шаурма бик тәмле. Да, Ашалымлықлар бойынша өренсе бар ма? Әлбәттә бар! Вот бәліш, а это үшпішмак, наши любимые блюда. Кыстыбый, күштілі һәм шәк-шәк. Келесі тапқа ұсақ, сіздің алдығызда болашақ. Рахмет, ұслар! Бик тәмле ризық болашақ. Әлмәттен. Илнас, әлмәттен. Башта юғары Услан, қазір әлмәт. Нинди нәтижелер, әйдәгіз, смайларны күрт. Хотыны Тұқай районынан шыннан да. Йылмая Әбри, Йылмайырға келді біздің Шакур, Йылмая Венера апа. Тоғын икі дұс ұтыралар сөйлешіп, оралашып, Илнас Йылмая. Яқташларға қайнар сәлем. Мұңсу смайл көтәрірге дұрыс болмас еді. Традиция бойынша Ойвазға өзінің мәзәкләрігіне ұшы бұғай. Әйді Ойваз, сөйле бір әрістін дабыңны. Сөзсіз? Yok söyleyeyim de onlara kızık bir. Ebri, молодец, давай. Миңа бармын ушады, прямо факторный инде. Күбрәк. Рәхмәт, әйтебіз, ұзатабыз, әлбәттен. YouTube'da birinci kanal, Әйдәш Аярдың bütün шығарышларын birinci YouTube kanalında табып қарай аласыз. Birinci oyunun birinci bәйгісін тәмамлы Yorşollu'dan Чылны Бройлер командасы қаршы алабыз. Қазір менің янымда Чылны Бройлер командасы Шоллыдан. Сәлем. Сәлем. Қарағыз әлі, сізні көптен түгіл бірінші тапқыр телевизордан көрсеттілер. Нәрсе, Шоллыда таны башладылар мы? Ну, пока цехтағы тауықларына таный, әтәшәрі қырын қарай. Қазір рәхмәтләрігізні кімге айтасыз? Рәхмәтләребезне әлбәттә инде җанатарларыбызга әйтәбез, коллективка, җитәкчеләребезгә һәм иң зур рәхмәтләребез әлбәттә гаиләләребезгә. Бездән дә рәхмәт. Әйдәгез, уңышлар. Алга! Хәерле кич, кадерле дуслар. Сәхнәдә Чылны Бройлер. Чылны Бройлер инде. Бара тик безнең фабрика хезмәткәрләре генә иртән будильникка түгел, әтәш тавышына уяна. Мин гафу итендем бит инде. Әле Люда, нишләп без басып торабыз да Марат утырып тора ул? Сез ишетмәдегезме ни? Аны бит хәр инкубаторга күчерделәр. Менә үзегез карагыз. Я ничек Марат, эшләр барамы соң? Бара инде. Башта, конечно, әтәш толы иде. Марат, мин гафу итендем бит инде. Егетләр, бераз җиттирәк булыгыз әле. Бүген мөһим уеннарының берсе. Без ярым финалга чыгу өчен көрәшәбез. Сез нәрсәдә булса әзерләдегезме ул? Әлбәттә, безнең фабрикадан йөрү өчен бүләкләр бар. Менә $3. Так, кем минем заначкага тиде? Илмир, тагын нишләп йөрисең инде? Кызлар, тиздән 8 март, без егетләр белән сезгә бүләк әзерләдек. Айгөл, син бездән iPhone сораган идең. Менә. Помада.
Ирінің шатнамасын үшін. Жодочка, сеңа тайский массажға сертификат. Аяқлар білен. Нешегенде аяқлар білен? Міне өзің қора. Неге сіз жолай қорап тұрасыз? Шабашқа! Әлбәтте, жюри турында да ұнытмадық. Венера ханым, мұнысы сізге. Міне, антитила. Илмир, ол көптен вакцина ясатқандыр инде. Тік мұнысы птичий грипптен. Жылный бройлер башлайбыз. Көптен түгел жәмәғат орындарында QR-кодтарны текшеру тоқтатылды. Көз алдына кетірегі сәуде өзегіндегі охранник. И глянет мгла из всех болот и всех тесней, и засвистит веселый крок над педагогом. Бұл сенің пісі ме? Әйе, сен мені кеше кіртмәген едің. Ол шондай мату. Ғойледе болған хәл. Шамил! Ну, Шамил! Ну, Шамил! Бұл нәрсе сен тағын оқырасың. Бізді бостылар бұғай! Нешекінді, тұқма! Сайлаулар алдынан қайбір депутатлар үзләрен айыруша актив тұталар. Көз алдына кетірегіз субботникта болған хәл. О, қызлар, қой әлі бұлышым әлі сізге? Депутатларының тағын кішіге бұлышмай деген болалар. Міне бет? Илмир Илгизович, болды, мен фотоға түшірдім. Yok, нешігі шанырғайын міне оларға шунансың. Етмеде, ұятсызлар. Нашар шыққан, әйдәгіз яңа баштан. Сифатсыз товарны әрбір кішінің магазинға кері қойтарғаны бар. Көз алдына кетіргіз әлі егет, ерген қызын кері қойлесіне қойтарға ойлаған. Илмир Илгизович, естемісіз? Міне, менің возврат. Нәрсе болды? Өзіңіз тыңлағыз. Қойшантуй, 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 қойш... Үшінші күнінде сұлай. Тоқтайлы, сіздің арада бір нәрсе болды мысың? Болды енді. О, не гарантия, не случай. Қойшантуй, қойшантуй, қойшантуй. Урамда болған хәл. О, сәлем Илмир. О, сәлем Айдар. Нишек хәлләр? Әйбәт, үзең нишек? Тоже әйбәт. Нишек әнді балалар? О, кеше хатын икенчесе тапты. О, молодец, құтлыйм. Синеке нишек? Тоже менә бірінші классқа барды. Молодец, Илмир, құтлыйм сине. Рәхмәт. Илмир! Сен миңа 1000-не қайшан қайтарасың? Илмир! Илмир! Қадірлі достар, шығышымызда ембақ. Венера ханымны бүләксіз қалдырып болмай бет енді. Венера ханым, бұл сізге. Илмир, сеніңше попит яқшы бүләк мол? Сың попиткі не пыткі енді? Сәхнәдә чылный бройлер, рәхмәт дуслар. Чылный бройлер Йоршаллы шәһәрем. Әйдәгез жюри әгъзалары, смайларыгызны күтәрегезче. Йылмая Шәкур, Йылмая Әбри, Йылмая Илнас, Йылмая Венера Хатовна, Йылмая Ойвас! Нәрсә булды? Бу бит әкияттә кебек. Әллә сине пәпитеп уяттылармы әллә? Әйдә, папитым. Папитым уйнады. Молодец, юморист. Әйдә команда яса. Рәвешләр дип аталсын. Рәвешләр дип аталсын. Беренчедән, менә шуннан да уенга кирип китү бик читен. Менә
Менә без бер юлы төшерәбез бит 3 программаны, әйме? Шуңа күрә әлбәттә ки беренче моторда, беренче уенда уйнаучы командаларга иң авырыдыр. Чөнки алар халыкны да, жюрины да кыздыралар һәм әлбәттә бу очракта әле кәефнең андый күтәрелмәгәндә начар билге алу ихтималы зур. Сезнең монда бу очракта соңгы булып чыгыш ясауыгыз да бәлки уңышлы булгандыр име? Әмма ләкин минем Елмая Трансмайлык куюның сәбәбе анда түгел. Сез чын мәгънәсендә менә классик дөрес стандартлар буенча эшләнгән КВН уенын күрсәттегез. Моңа кадәр мин командаларны карап тордым. Алар кайдыр эксперимент белән кайдыр әле бөтен КВН уенының тәртибен уйламыйча, белмичә эшләп карадылар. Кайберләре белеп тә ничектер шансларын куллана алмады. Сез чын мәгънәсендә менә классик, яхшы, әйбәт өлгө команда. Шуңа күрә бу беренчедән, икенчедән менә балачакка кайтып килгән кебек булам. Менә шушы егетнең аппак күренеп торган майкаларын күргәч, минем әтине искә төшерәсең син. Әти шулай итеп туйга йөри торган минем. Рәхмәт, Чоллы, Чулный бройлер. Китәбез сәхнә артына. Хәзер икенче бәйгегә күчәбез. Токмаклар дип атала ул. Бу бәйгедә командаларның бурычы гармунчы аккомпанементы астында көлкүле токмаклар җырлау. Барлыгы 3 әйләнеш. Һәр командадан 2шәр токмак. Һәр әйләнештән соң жюри үзләренә ошаган командаларга бер смайлик бирә ала. Шулай итеп токмаклар бәйгесен башлыйбыз. Командалар сәхнәгә. Барыгызның уйыгызда шундый бер сорау гына бардыр. Ә кем гармунчы? Әлбәттә, Татарстанның атказанган артисты, ул юморист кына түгел, ул Сибгатуллин Фикрәт. Ул Сибгатуллин. Фикрәт абый уйный, командалар җырлый. Әйдәгез, башлыйбыз. Блогерларда Instagram шалит итә башлады, заводларда вакансия алар эзли башлады. 3 яшымда мине әти бабайга алып барды, аннары 20 граммга киметеп алып кайтты. Бисмилlah безне әйтеп, без буадан кайтып киттек. Бабай эзли менә Казанга килеп җиттек. Телефонны кулга алдым, тагын тотмый бу Wi-Fi. Мами халай бирә, гырылдап ята бабай. Замана алга бара, бала ипотека ала, әтүли ата-ана. Әнә килә автомобиль, пассажир ата мәше, башка кышкыра алмасын, анда көтә сөннәтче. Менә инде яз җитә, кышны тиздән озатам, тагын бер 6 айдан ялкыны тотып атам. Евро тора 150, доллар тора 130, Чулный бройлер күкәйләрен сатып алып калыгыз. Беренче әйләнеш тәмам. Жюри әгъзалары нәрсә әйтәсез? Кемгә бер елмая торган смайл күтәрәсез яки күтәрмисез? Бәлки бу әйләнеш сезгә ошамады. Кемгә бирәсез смайлны? Кем күбрәк ошады? Кайсы командада токмаклар кызыграк булды? Идрисен әйткәндә, без инде сугышып беттек монда, әйме? Кемгә бирергә дип. Ләкин рәхмәт Шакурга. Соңгы сүз анда иде. Без Чулный бройлер командасына бирергә булдык балны. Беренче смайл. Чаллы бройлер. Чулный бройлер, Чаллы. Дәвам итәбез. Икенче әйләнеш башлана. Әйдәгез, зал әз генә кул чабыйк әле. Киттек. Мине мәни көне буе TikTok бейси кере. Каршы түгел мин, конечно. Но әни, каршысы килә. Әлемент түләмәсәң, шакыра полиция. 15 сутка ашаталар, яхшы инвестиция.
56-дағы 60-та деп бала ақырып кірті, шушы қазан сәхнәсінде маймыл кебек секірті. Урамнарда машиналар барысы да жи, отырмағыз көп ойланып, әбилеріне поддержи. Инна, сен нормальный малай, алдың яңа гитара. Гитарың яңа болса да, жырларың шолық қала. Көпір асты бағана, егіт білән егіт ері, міне шундай замана. BMW алым мекен, Mercedes алым мекен, гранты бәйесін көргеш, жеу ері мекен. Ашылмай бүтән икея, зарысыз халық қала, тик санлайт кебетігіне 5 ел бойы ябыла. Міне шундай актуаль мәзәк білән тәмамладылар. Шундай ук сұрау. Қадірлі жюри ағзалары, кімге смайларны бересіз? Бұл әйләніштен соң. Біз енді біріншісінде бек саранланып башлаган едік. Бұл жолы юмартланырға болдық. Шуңа күрә Әлмәткә һәм Тукай командаларына бірер бал берерге карар кылдык. Рәхмәт. Дәвам итәбез. Соңгы 3-нче әйләнеш. Киттек. Ой, икегіз дә бір тегіз, хатын пластика ясатты, яқшы табип білігіз. Ой, бұлбылым, ақ еділінің қамышы, бүттін жерні тітрендірі, хатынымның тавышы. Су бойында яшейбіз біз, келдік шушы ярышқа, беребіз дә білмейбіз, шон нәрсе язған язмышқа. Сіз ислам қаймақлары деп бізді сайлап алдылар, башқа достар жиылышып, қимаға шап алдылар. Ике әтіш бір курица, конькида катаются, минем түнне көргенлерді сізге не касается. Келесі тақпатына бізге Венера пайызырға бұлышты. Замечательный опа! 20% хәзер. Банктағы ставкалар, банкирлар шаштығыз мәлі күрсәтегіз справкалар. Нәрсә булды дөньяга? Санкция да санкция, ләкин бройлер кибетендә тауыкларга акция. Әфәрин, 3-нче әйләнеш тәмам. Димәк, кадерле жюри әгъзалары, кемгә бирәбез, күрсәтәбез елмая торган смайлны? Бу юлы Венера Хатовнаның сәхнәдә дә, жюридә дә булуы бик уңай тәэсир итте. Шуңа күрә хөрмәтле Тукай командасы сезгә бер бал. Елмая торган смайл, тагын бер бал Тукайлыларга. Моның белән безнең икенче бәйгебез тәмам. Зур рәхмәт Фикрет абыга. Сибгатуллин Фикрет. Нәтиҗәләр. Мин инде әлбәттә 2 бәйге нәтиҗәсен укыйм, смайлларны укыйм. Беренче булып 4 смайл җыйган команда, 4-нче урын, верхний услон дип язылган. Әлбәттә ул югары услан. Тутырмалар командасы 4 елмая торган смайл. 3-нче урын 5 елмая торган смайл. Ой, гафу итегез. 2-нче урын 5 елмая торган смайл. Әлбәттә, Әлмәттән. Һәм 2 команда 1-нче урын яулады. 6-шар елмая торган смайл. Тукай җыелма командасы һәм Челный Бройлер. Уен кагыйдәләре буенча киләсе этапка ярым финалга 3 команда үтә. Ул да булса Челный Бройлер, Тукай җыелма командасы һәм әлбәттә Әлмәттән. Моның белән безнең уеныбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.